Тантаналы шартларда Яңа Аю авыл советы авыл биләмәсенең Груздевка авылында өр яңа фельдшер-акушерлык пункты ачылды. Бу агымдагы елда биләмәдәге икенче яңа пункт. Бездә икеләтә бәйрәм булды. Беренче инде уяндык авылында шундый модульный анда фельдшерский акушер пункт ачылса, менә инде икенче әйткәнчә көтеп күп тырышлыклар биреп инде шу Груздевка авылында яңа фельдшер-акушерлык пункты ачылды. Алдагысында да инде шушы фельдшерский пунктка гына витаминнар алып кына инде профилактик эшләр булсын дип кына ашанып калабыз инде. Һәм инде озак еллар эшләсен, һәм инде алдагысында да барыгызга саулык, сәламәтлек теләйм. Бина авыл уртасында урнашкан. Кызыл кирпичтән барлык санитар нормаларга һәм заманча таләпләргә җавап бирерлек итеп эшләнгән. Әлеге объект 2 миллион 800 мең сумга республика бюджеты акчалары хисабына төзелгән. Биредә халыкка беренчел медицина санитар ярдәм күрсәтү өчен барлык шартларда тудырылган. Пунктта кабул итү, процедура, хатын-кызларны күзәтү, дарухана, пациентлар кабул итүне көтү урыны, шулай ук персонал өчен санузел бүлмәләре урнашкан. Бина кирәкле коммуникацияларга тоташтырылган, кайнар су белән тәэмин ителгән. Территориясе төзекләндерелгән. Хәзер 195 кеше яшәүче авыл халкы уңайлы шартларда төрле дәвалау процедуралары, профилактик тикшеренү һәм диспансерлаштыру үтә ала. 41 ел дәвамында авыл халкының сәламәтлеге сагында Зөһрә Мәҗитова торган. Бүген ул лаеклы ялда. Россия Федерациясының Башкортстан Республикасының хезмәт ветераны исемен горур йөртә. Үземнең коллегаларымның шатлыгы белән уртаклашырга, авылдашларымның шатлыгы белән уртаклашырга пунктны ачырга дип тантанага килдек инде. Зур сөенеч. Без бит инде мондый условияларда эшләй алмадык. Хәзер бөтен условиясы бар, якты, җылы, җәмле. Хәзерге фельдшерга әйбәт итеп эшләргә генә инде. Шул авыл халкы инде ширләп килмәсен, профилактик чаралар өчен генә килсен, язлы-көзле лечениялар алар өчен генә килсеннәр инде. Менә хәзер балаларга килгәч ишендереп карарга була. Беременный хатыннарга нык әйбәт бит инде. Диспансеризациялар үткәрергә, әлеге пандемияларны бит инде үткәреп җибәрергә кирәк бит инде. Мин шушы үземне алыштырган фельдшерга инде алдагы көннәрдә сәламәтлек теләймен. Зөһрә Мөталлап кызы үзенең эстафетасын тәҗрибәле белгеч Светлана Мусафуллинаға тапшырган. Благодаря этому медпункту население может получить квалифицированную медицинскую помощь, также выезды врачей, вакцинация проводится и население будет проходить диспансеризацию. Хочу выразить большую благодарность всем, кто участвовал в открытии медпункта. Хәзер авыл халкы барлык уңайлыкка тудырылган җылы, иркен, якты бинада кабул ителәчәк. Biz bugün açılgan felsefesiyle bik nıkşatmış suyunuz. Elik ul onda yerde bulmadı. Bilek yine bulmada bulatırganı. Barbar onda da işlep geldiler, evet etip barımızdan da koradılar, yardım ettiler. Mesela biz bik ulu suyun şerbetinde. Barımızda bir yılışıp suyunup durarız. Rahmet etese ki hocalarga barısına da rayon nilerine, üzerinizin silsabet nilerine her bakşasına da rahmet. Biz bugün şiksiz şartbız. Bugün çünkü bizning avlumuzda feldsher-akушерлык punkti açıldı. Көптәннән көтеп алынган пункт инде бу безнең. Biz картаюга, Алла бирсә, берәм шулай прививкаларга, уколлар казатырга йөрергә. Менә иң матур җирдә урнашкан безнең фельдшерлык пунктыбыз. Кырда имәнлек, саф һава. Үзебезнең авылыбыз Бәләкәй генә булса да гөрләп тора, Аллага шөкер. Олы бер бөтен элеватор эшләп тора. Гөрләп торган садигыбыз кырында гына балалар гөрләп киләләр. Шулай булгач авылның киләчәге бар дип атала. Авыл картаймай Алла бирсә, матур итеп, ямлы итеп ширләмәенчә, хәзерге быелгы шундый алама ширләр беребезгә дә килмәсен, тимәсен, урап үтсен безне. Районнан ерак урнашкан авыллар өчен мондый фаплар төзелү зур шатлык. Барлык таләпләргә туры китереп салынган бинада квалификацияле белгеч эшләве дә сөендерә. Теләк бер, бина халыкка озак еллар хезмәт итсен. Айгөл Муллаянова, Илеш телерадиокомпаниясе.